Қазан артына кірә, шоңа қайып ташлардым. Мәктәптә оқығанда яза башлаган идем. Şiirler yaza başladım evvel. Lakin min ömür boyu özüm için yazdım. Min bana kadar 10 roman, 10'a yakın roman yazılgan, izlegen novelda hikayeler, povestlar. Min elimde qaytqanda da oylap qayttım. Min her eserini özüm için көңілдә булганны кагазга индирү өчен яздым бугай. Мәктәптә укыганда шигырьләр яза башладым. Ничек булгандыр ул? Мин аны хәзер хәтерләмим, хәтерләсәм дә аны әйтеп, аңлатып бетерлек түгел. Чөнки мин мәктәптә шактый без хулиган малайлар күп иде авылдан, шактый хулиган малай дибинне яхшы мәгънәсендә укыйсы килми, дәрес келисе килми, унисе килә, трактор, машиналар. Ләкин менә капыл гына шигырь яза башлагач, мин ишлегә укып йөргән, истәлеп барган укучы, дүртлегә, бишлегә генә укый башладым, һәм мәктәпне гел бишлегә тәмамладым шигырь аркасында. Һәм шигырьләрне язам, бер кешегә күрсәтмим. Шуннан сыйныфташ кызлар күреп алып, ул вакытта Яшьлинче газетасы чыга иде, газет буларак, хәзер инде ул Сабантуй журналы, шунда җибәргәннәр. Һәм менә шулай итеп, беренче шигырь Яшьлинче газетасында мәктәптә укыганда басылып чыкты. Һәм шуннан соң инде менә аннан соң укырга кирдек, институтка бардык. Шул вакытта мин проза, беренче хикәяләрне яза башладым. Мин тагын да алгарак китеп әйтеп китим. Бүген мин сезнең белән очрашуга бик шатмын. Бу залда без минем булган бар, без монда бик матур балалар өчен театр фестивале, сәяр дип аталган фестиваль уздырабыз. Һәм әлеге фестивальдә, республика күләмендә узган әлеге фестивальдә безнең һәр вакыттагыча да арчалар бик күп урыннар алалар, гел беренче урыннарны яулайлар.